Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. 19 яшендә армия софларына алына, Афганстанга җибәрелә, 1 елдан соң хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Әлмәттә Евгений Рыжиков истәлегенә багышланган хоккей буенча турнир узды. Лениногорскида зур тәнәфестән соң җәмәгать транспорты хәрәкәте яңартылды. Цивилизация к нам пришла. Линияга 3 яңа автобус чыкты. Алтын куллы һөнәр иясе. Зәй районы Кәрәкәс авылында яшәүче Әмир Вазагиев үзенең таланты белән бөтен тирә-якта дан тота. Әлмәтлеләр агрессив этләр өйрө төшерелгән видео язма тәкъдим иттеләр. Автор сүзләренчә, ул сугбай хайваннарны ДСРК микрорайонында күргән. Кадрларда 5 эт бер-берсенә ыргыла. Этләрнең берсе телефонга төшереп торучы кешене күреп, аңа да өрә башлый. Халык әлеге этләр аркасында балалар урамда йөрергә куркалар дип белдерәләр. Исегезгә төшерәбез, сугбай хайваннар турында халык контроленә яки торак коммуналь хуҗалык департаментына хәбәр итәргә мөмкин. Этләрне тоталар һәм приютка илтәләр. Предложение частному сектору там или люди, которые вот этих собак как бы к себе забрать. Шәхси секторга тәкъдим, бәлки бу этләрне кемдер үзенә алырга теләр. Социаль челтәрләрдә фотосурәтләрен урнаштырачакбыз. Кемгәдер көчекләр ошый, ә кемгәдер зур этләр. Алар тулысынча стерильләштерелгән, чипланган, колакларында тамгалары бар һәм алар махсус базага кертелгән. Стерилизовано или кастрировано, чип подкожный, ушная бирка и заведена вот специальную базу. Тагын бер вакыйга шәһәр халкын борчуга сала. 20 февраль көнне иртәнге сәгать 9-да шәһәрнең сәнәгать предприятиеләренең берсендә эшче һәлак була. Фаҗига урынына хукук саклаучылар, тикшерү комитеты һәм шәһәр прокуратурасы вәкилләре чыга. Беренче версия буенча эшчене автокран күтәрткече баса, шаһитлар күрсәткәнчә, бу вакытта ир-ат аның астында булган. 46 яшьлек слесарь алган җәрәхәтләреннән урында ук вафат була. Прокуратура хезмәткәрләре тикшерү үткәрә, ә тикшерүчеләр җинаять эше кузгату мәсьәләсен хәл итә. Күзәтчелек ведомствосы белгечләр белән берлектә предприятиедә хезмәтне саклау турындагы закон таләпләренең үтәлешен тикшерәчәк һәм моңа нигез булган очракта җавап чаралары күрәчәк. 19 яшендә армия софларына алына, Афганстанга җибәрелә, 1 елдан соң хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Бу безнең якташыбыз Евгений Рыжиковның тормышы һәм батырлыгы тарихы. Дуслары һәм туганнары аның истәлеген мәңгеләштерергә карар итәләр. Шулай итеп, шәһәрдә хоккей турниры үткәрелә башлый. Һәр ел сайын бу ярышлар Совет гаскәрләренең Афганстан җиреннән чыгарылуы көне һәм 23 февраль арасында үткәрелә. Хәвәскәр командалар профессионаллардан калышмыйлар. Иң мөһиме тамашачылар арасында дуслар, туганнар һәм күршеләр. Урсалы микрорайоны районның яшь спортчыларын Евгений Рыжиков истәлегенә традицион турнирга 5-нче ел рәттән кабул итә. Герой Афгана, он добросовестно выполнял интернациональный долг, там погиб. Батыр гвардияче десантчының биографиясы белән мемориал янында танышырга мөмкин. 60-нчы елда туган һәм һөнәри училищены тәмамлап, беренче практикасын узарга да өлгермичә армияга чакырыла. 1979 елда Евгений Афганстанга китә, ә 80-нче елда автоколоннаны саклаганда һәлак була, ләкин бурычын үти. Помню только, когда он маленький. Мин аның кечкенә чагын гына хәтерлим, әмма аның әти-әнисе, абыйсы, энесе һәм башка туганнары белән яхшы таныш. Я очень хорошо их. Николай Рыжиков бер фамилия йөртүләренә карамастан Евгенийның туганы түгел, ләкин якташының истәлеген мәңгеләштерергә кирәк дип саный. Истәлекле хоккей ярышлары герой хөрмәтенә аталган урамны һәм мемориаль комплексны тулыландырды.
Традиция буенча хоккей тортмасының бузуна 3 команда чыга. Беренче урынны ракета хоккейчылары алды, икенче урында Урсалы микрорайоны. Пьедесталның 3-нче баскычында югары мактама урнашты. Махсус хәрби операция зонасына Әлмәттән гуманитар йөкнең чираттагы партиясы китте. Ул Авдеевка юнәлешендәге хәрби хезмәткәрләргә тапшырылачак. Мондый посылкаларның стандарт җыелмасына командование һәм солдатларның үтенечләре дә өстәлде. Шулай ук Әлмәт балаларыннан хатлар һәм открыткалар, гуманитар йөкне эре предприятияләр, кече оешмалар хезмәткәрләре һәм волонтерлар җыйды. Зәй халкы шәһәр урамнарында гадәти булмаган кунакны күреп алалар һәм хәтта аны камерага да төшерергә өлгерәләр. Көтелмәгән кунак төлке булып чыга. Мәктәп урамында яшәүчеләр аны көндез үк күрәләр. Төлке курыкмыйча койма аша йорт ишек алдына юнәлә. Быел кар күп, шуңа күрә койма аның өчен киртә булмый. Экологлар сүзләренчә, нәкъ менә шуңа күрә быел торак массивларында мондый урман кунаклары күп. Кар тирән һәм кыр тышканнарына барып җитү төлке өчен җиңелләрдән түгел. Шуңа күрә ачлык аларны кешеләргә якынайта. Лениногорскида зур тәнәфестән соң җәмәгать транспорты хәрәкәте яңартылды. Халыкның күптән көткән хыялы чынга ашты. Шәһәр урамнарына маршрутка яңа автобуслар чыкты. Бу лениногорскиялылар өчен зур вакыйга. Дүшәмбе көнне шәһәр буйлап иртәнге 6-дан кичке 7-гә кадәр 3 автобус йөрде. Беренче маршрут буенча хәрәкәт Тимер юл вокзалыннан башлана, икенче маршрут буенча хәрәкәт совхоздан, 5нче маршрут буенча Лыжная урамыннан башлана. Шәһәр маршрутларына шоферлар әле дә кирәк. Мэриядә киләчәктә пассажирлар агымын исәпкә алып, даими расписание эшләнәчәк һәм акчасыз түләү өчен терминаллар урнаштырылачак диделәр. Зәй районы Кәрәкәс авылында яшәүче оста куллы кеше үзенең таланты белән бөтен тирә-якта дан тота. Кайчандыр ул агачтан уеп ясау белән шөгыльләнә башлый. Һәм шул кадәр мавыгып киткән ки, хәзер аның ишек алдында һәр сыерчыкка бер оя дип әйтерлек. Агачтан ясалган урындыклар, өстәлләр, сандыклар, балалар җиһазлары, җимлекләр. Буларны барысында Вазагиевлар хуҗалыгында күреп була. Алтын куллы Әмир абый агачтан чын мөгъҗизалар тудыра. Барысы да 20 ел элек шәһәрдә яшәгәндә башланган. Иҗат итү теләге шул кадәр көчле булу сәбәпле Малосемейкада өйдәгеләр йоклаганда оста төннәр буе эшләгән. Беренче булып туган йортының, аннары мәчетләрнең макетлары барлыкка килгән. Да, дерево работаю, я вообще отдыхаю. Вот. Мне как-то приятно вообще. Запах дерева там. Мне нравится очень дерево. Я отдыхаю как-то все. Әмир абый агач белән бала чактан ук эшли башлый. Башлангыч классларда укыганда уйнарга кылычлар, мылтыклар ясый. Әкияти матур эшләнмәләр ясау таланты бабасыннан бирелгән. Оста күбрәк сыерчык ояларына, җимлекләргә игътибар бирә. Бу кош оялары искиткеч матур. Монда коймалар, ишекләр, уеп ясалган тәрәзәләр һәм өстәлләр белән бизәлгән эскәмияләр дә күрергә була. Агач эше җаныма ял бирә, күңелем тынычлана, ди Әмир Вазагиев. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.